Жей башы туризм өлкәсе өчен иң кызу чор, ләкин быелгы үзгәрешләр ял итүчеләрнең планнарын үзгәртергә мәҗбүр итте. Шикләр кайчан ачылыр, турфирмалар бүген ни хәлдә? Без гадәттәгечә дистанцион режимда эшлибез, әңгәмәдәшләр Skype аша элемтәдә. Хәерле кич исәнмесез, эфирда Таяны нуктасы тапшыруы, студияда Алмаз Гафиятов. Хәерле кич, мөхтәрәм кунакларыбыз. Пандемиядан иң зур зыян күрүчеләр арасында әлбәттә без инде моны кабатлыйбыз. Ничәнче тапкыр туризм өлкәсе вәкилләре булды. Менә бүгенрәк ничек хәлләр икән әлеге өлкәдә? Айдар әфәнде, ниндидер алга китеш сизеләме хәзер? Исәнмесез, хәерле кичләр. Алга китү сизелә башлады. Менә безнең Россия өлкәсендә 1 июньнән санаторийлар ачыла. Аннан соң, димәк, Краснодарский край яклары, Сочи яклары уже самолетлар куйдылар, билетлар сата башлылар, әкренләп строгий эпидемический анализлар биреп, коронавирус юк дип, шулай итеп санаторийларны ачырга булдылар. Чит илне алсак, менә 20 майдан соң Төркия бөтен кем тели без ачык диде. Санаторийларга лечебный, ләкин безнең вылетлар әле юк, самолетлар очмый. И менә мин белгәнчә министр туризма Турция Мехмет Эрсой, МИД Турция безнең ил белән переговорлар алып баралар. Июльнең уртасыннан возобновить полетную программу, безнең самолетлар очсын дип, самолетлар очачак инде анализ биреп, һәр кешенең 2 көн тикшерүләр булыр инде. Тикшерүләр булырга тиеш. Анда Төркиядә, ләкин бик строгий отельләрдә условиялар ясала. Һәр кеше аерым пляжларда, аерым ашарга, шундый эпидемический строгий мералар ясап. Булар Төркиядә генә түгел, барлык җирдәдер инде. Дөрестән дә менә күпләрне кызыксындыра, нәкъ менә иң беренче чиратта безнең халык дип әйтик, алар Төркиягә барырга ярата. Безнең анда милләттәшләребез дә яши, алар безнең белән элемтәгә чыктылар. Әйдәгез бергәләп видеоязма карап алыйк әле. Төркиядә беренче коронавирус диагнозы куелган көннән башлап бөтен мәктәпләр һәм университетлар ябылды. Һәм онлайн белем бирүгә күчте. Шул ук вакытта 65 яшьтән олыларның һәм 20 яшьтән кичкенәләрнең урамга чыгуы тыелды. Тулысынча урамга чыгу тыелмаса да, ял һәм бәйрәм көннәрендә урамга чыгулар шикләнде. Хәзерге көндә Рамазан бәйрәме булганга күрә дә 4 көн буе урамга чыгу тыелган. Шул ук вакытта зур шәһәрләр дә шикләрен яптылар. Бу шәһәрләргә керү һәм чыгу хәзерге вакытта мөмкин түгел. 11 майдан башлап карантин чаралары азалуга таба бара. Чәч тарашханәләр һәм кием салым кибетләре ачыла башлады. 1 июньнән карантин чаралары тулысынча бетәр дип көтелә. Зур шәһәрләрнең шикләрен ачуы планлана. Отельләр, диңгез буйлары, пляжлар эшли башлар дип көтелә. Монда аңлашыла, әлбәттә, тиз арада гына элекке хәләткә кайту авыр булачак. Гүзәл ханым, ничек уйлыйсыз, менә бу Төркиядә дип әйтик, аерым алганда гадәти режим һәм элеккеге хәлләр кеше гадәтләнгән инде, шул ук all-inclusivларга без кайчан әйләнеп кайтырбыз икән? Бу сорауга төгәл генә җавап биреп булмый инде, әлбәттә. Менә әйтә алмыйбыз бит инде, менә шушынча көннән чиклар ачылыр дагын, бөтенебез шул ук числадан гадәти безнең тормышка кайтырбыз дип әйтеп булмый. Шуңа күрә бу пандемиядан, бу коронавирустан әкренләп, әзәзләп кенә чыгуыбызны аңларга кирәк. Шуңа күрә әлбәттә отельләр ачылырга әзер. Хәзергә алар безгә хатлар да язалар. Кая бер отельләр инде июньнән ачылырга әзер. Ләкин ул бит әле отель гына ачылганнан, чәч тарашкына ачылганнан бит хикмәт анда гына түгел. Әлбәттә безнең дә шикләр ачылырга тиеш, Рәсәй шикләре. Аннан Төркия шикләре дә ачылырга тиеш. Аннан соң самолетлар очса инде,
Рәсәйдән Төркиягә, Төркиягән Рәсәйгә, менә шул чакта гына туристларыбыз ял итәргә Төркиягә бара алалар. Әле анда да куркырга мөмкиннәрдер, чөнки алдан ук ниндидер саклык чаралары турында хәзер сүз бара. Кешеләр бит инде икенче төрле карый башлады, шулай ук кыйммәтләргә дә. Әле тиз арада менә элеккегечә тулы куәткә барысы да бары дип ышанып булмыйдыр, чөнки әле ниндидер чикләүләр кертәләр монда самолетта да, мәсәлән, араларны кую буенча. Менә сез ничек уйлыйсыз? Араларны кую әлбәттә. Пляжда дагы элек лежаклар бер-берсенә ябышып торсалар, әлбәттә инде хәзер лежакларны да аерымча куярга. Менә әлбәттә бит инде Төркиядә, мәсәлән, шведский стол ашыйлар бит инде туристлар. Шведский стол булганда, ул шведский стол янында кеше күп җыела, чиратлар да булуы мөмкин. Шуңа күрә шул вакыт шуны да уйлыйлар инде алар. Димәк, монда әле тулайым система үзгәрергә тиештер. Чөнки кешеләргә әлеге менә бу турфирма дип әйтик инде мөмкинлекләрен тудырганда да әле бәлки бәяләр буенча да ниндидер монда үзгәрешләр булыр. Шамил әфәнде, ничек уйлыйсыз? Менә бу финанс яктан кешеләргә мөмкинлек туар микән киләчәктә? Шулай ук элеккегечә шундый ук киң күңелле булып чит илләргә йөрергә дип әйтик. Монда шактый гына үзгәрешләр көтелә инде, чөнки менә шушы чикләүләр, санэпидемнадзор куйган чикләүләр, алар бит инде ял итәргә җыенган кешеләрнең санын киметәчәк. Ким дигәндә менә санап караган идек без. Мин инде аралашкан идем берничә турфирма җитәкчеләре белән дә. Нәрсәгә китерә? Менә шул лежакларны, аларның саны шул пляжда 1-2 яки 3 тапкыр кимрәк була. Аннан соң номерларга урнашканда чит кеше белән урнашып булмый. Үзебезнең санаторийга барганда да семьясы булган кешеләр генә бер номерга урнашалар. Башка кешеләрне һәр кешегә аерым номер бирергә кирәк. Самолетларда да аралаштырып кына утыртабыз дип уйласак, анда да нинди нәрсә килеп чыга. Самолетның бит очып барып кайтуы аны ниндидер бәягә төшә инде. 2 тапкыр кимрәк пассажир баралар икән, алар мәҗбүр булалар бәяләрне арттырырга. Менә без санап караган идек, уртача килеп чыга 2-2,5 тапкыр путевкаларны чит илгә бәясе артырга тиеш була инде. Шуңа күрә теләгән кешеләргә инде бу чикләү килеп чыга. Бүген көндә пандемия аркасында бик күп кешеләр үзләренең табышларын югалттылар. Хезмәт хаклары күбесенең кимеде. Шуңа күрә теләгән кешеләрнең саны беренчедән 3-4 тапкыр кимәячәк. Барга җыенган кешеләргә дә бәяләр югарырак булачак инде. Моннан бер кая китеп булмый. Әле монда өстәмә чыгымнар да күп булырга тиештер. Италиядә шулай ук менә беренчеләрдән булып алар әлеге пандемиядан зыян күрүчеләр арасында булды. Хәзер хәлләр ничегрәк икән? Шуны карап китик әле бергәләп. Исәнмесез. Италиядә карантин бетте. Бездә бит инде нык карантин иде. Барысы да ачык диярлек. 25 майда спортзаллар ачылачак, музейлар ачылачак. Әлбәттә инде дистанцияны саклау, кешеләр арасында маска кию мәҗбүри. Италия бит инде бүтән илләргә караганда бик нык зыян күргән ил. Шуңа күрә 3 июньдә Италия эчке туризмны гына түгел, халыкара туризмны ача. Граница ачылачак. Шуңа туристлар килә дип, Италиягә туристлар килә дип ышанып калабыз. Мин гашык булган илгә, Италиягә килегез. Рестораннар, барлар инде ачык, бәлки аларның кеше кертү саны кимеде. Мәсәлән, 300 урынлык ресторан 70 урын гына эчендә булырга тиеш. Менә җүри генә тикшереп караган идем, ничә сум бар микән самолетка билетлар. Менә гыйнвар аенда 50 евро булса, Болоньядан Сицилиягә очырга. Хәзер инде 120 евро. Менә мин аны шулайрак күрәм. Самолет эчендә урыннар да кеше урыннары соннары кимиячәк. Чөнки кешеләр арасында минимум 1 метр дистанция сакланырга тиеш.
Бәяләр дигәндән, Шамил әфәнде, менә сезнең сүзләр дөреслеккә туры килә. Инде Италиядә әгәр дә 50-дән 120-гә менгән икән, бу нәкъ сез форазлаган 2 тапкыр ярымга арткан дигән сүз. Шамил әфәнденең менә бу димәк форазлары чит илдә тормышка ашкан һәм алар бүген инде шундыйрак вазгыятьтә яшиләр. Айдар әфәнде, менә бу бәяләргә килгәндә, киләчәктә чыгымнарны кем капларга тиеш булачак? Турфирмалар нинди менә бу зыяннарын үзләренең кемнәр өстенә аударырга тиеш икән? Чөнки барысы да монда зыян күрә. Шул ук төләүчеләр дә, шул ук турфирмалар да, отельләр да дип әйтик, һәм авиа хезмәткәрләр дә. Менә бүгенге көнне бик күп алдан алган турлар кешеләр булды. Кем җәйгә алып куйды, көзгә алып куйды. Менә бөтен шушы алынган турларны без күчерәбез. Туроператорлар шундый положение чыгарды. Күчерергә көзгәме, киләсе елгамы, бәясен саклап, шул ук отельгә, шул ук көнгә, шул ук гаиләләр барачак. Бәясе үзгәрмәячәк. Аннан бик менә бу көннәрне бик әйбәт безнең ишендә, бөтен халык ишендә, бөтен илләр ишендә хәбәрләр килә башлады. Менә ишетеп торам, укып торам, телевизордан да күрсәтәләр. Безнең министр здравоохранения Мурашко да выступил. Аннан соң лаборатория микробиология, аның башы Александр Гитцбург. Значит, бездә уже прививка ясалган, менә бу прививканы ясаган ученыйлар, лаборантлар бөтенесе дә үзенә казыган. И менә антитела уже бөтенесендә дә бар дип сөйләделәр. Димәк, менә алар әйткәнчә, җәй ахырына уже кешене массово могут начать прививать. Шуның өчен мин уйлыйм, менә прививать итсәләр, безнең тормышта, туризмда кайтачак. Ничек менә без өйрәнгәнбез, дуслашып, кунакка йөрешеп. Димәк, әле монда шикләүләр дә кимиячәк дигән сүз, әгәр дә инде кешеләр куркынычсыз шул ук битлектәр кимичә йөрсәләр. Ә менә ниндирәк туризм өлкәләрен сайлап була һәм безнең илдә дә ял итеп буламы? Моның хакында без рекламадан соң сөйләшербез. Татарстан Яңа гасыр телеканалында таянып тапшыру, без бүген туризм өлкәсе турында сөйләшәбез. Гүзәл ханым, сез менә нәрсәләр киңәш итәр идегез? Быелгы вазгыятьтә, хәзерге хәлдә дип әйтик, менә хәзер бит инде көн саен хәл үзгәреп тора. Инде безнең ил эчендә дә күпмедер дәрәҗәдә йөрергә ярый, шул ук Кырым, Сочи дип әйтик, әлеге җирлекләргә дә бару һәм анда беренче чиратта нинди куркынычсызлык адымнарын кулланырга кирәк? Әлбәттә инде менә беренче июньнән Сочидагы безнең Крымда санаторийлар, отельләр ачылырга инде хәзер әзер. Алар ачылсалар, анда ял итәргә барырга була. Менә шул справка кирәк булу мөмкин, ихтимал инде. Кайбер санаторийлар хәзер әйтәләр, менә июньнән кунакларны каршы ала башлыйлар, ләкин урысча гына әйткәндә справка эпидемия окружения кирәк булачак дип әйтәләр. Шундый сүз йөри. Менә оның справкасы 3 көн буена ярый инде ул справка. Ләкин ул безнең инде хәзер коронавирус ситуациясе яхшырак була башласа, бәлки ул справкаларны да аннарсын кирәк булмас дип уйлыйбыз инде. Чит илләрне караганда, июньдә ачылулармы юкмы белмим инде. Бунда бит инде беркем фазатлап булмый, беркем әйтә алмый. Июньдә ачылармы, июльдәме, августтамы. Ачылуын көтәбез, чөнки бөтен илләрдән дәген отельләр дә гыналар бөтен кунакларын көтәләр. Алар безне яраталар, туристларны яраталар дип әйтим инде. Ләкин менә чит илгә баручы кешеләр өчен нәрсә әйтермен? Әз генә көтәргә кирәк. Һәм эчке туризм турында да бер видеоязма карап алыйк, аннары дәвам иттерербез. Считаем, что в ближайшее время должны запуститься внутриреспубликанские маршруты, такие популярные, как Болгары, Свияжск, Тетюши, ну и другие города. Далее санатории, профилактории. Мы думаем, что они запустятся уже в первых числах июня. Теплоходные маршруты могут начаться уже в середине июня. Ну и ближе к июлю
может быть, в середине июля, мы рассчитываем на то, что зарубежное направление также получится и откроется. Монда фикер яңгырады, 1 июньнән ачыла дип, ләкин кешеләрдә барбер сораулар туа. Диңгезгә керергә ярыймы, бәяләр ничегрәк булачак? Гүзәл ханым, ничек уйлыйсыз менә бу ситуациядә кемнәрдән киңәш сорарга һәм ул киңәшләр нинди булырга тиеш? Кемнәрдән киңәш сорарга инде туризмда эшләүче кешеләрдән киңәш сорарга әлбәттә була. Һәр вакыттагын. Диңгезгә керергә анлатсын инде рөхсәт итерләр. Чөнки көн сайын инде хәзер ачыла башлайлар бит, инде кафелар да, рестораннар да ачыла башлыйлар. Әлбәттә инде аларга күп кеше, бер юл күп кеше үзләренә каршылай алмыйлар инде, ләкин әзәзләп ачылырлар. Шамил әфәнде, белгечләр 3 сценарий билгели монда. Кемнәрдер әйтә, июль ахырында ачылыр дип, инде начаррак була башласа сентябрьдә дип, һәм ел ахырына кадәр бөтенләй әле бу очулар, туристик юлламалар булмаска мөмкин дип. Сез ничек уйлыйсыз? Кайсы сценарий чынбарлыкка күбрәк туры килә? Һәм әле бу очракта югалтулар да зур булмас микән, әгәр дә инде без иң пессимистик вариантын сөйләсәк? Мин берничә тур фирма җитәкчеләре белән әйткән идем, бит инде сөйләшкән идем. Аларның күбесенең ничек уйлыйлар? 1 июльдән күп юнәлешләр ачылыр дип. Инде 1 июльдән ачылыр икән, августка, сентябрьгә калса, күп тур фирмаларга бик авырга төшәчәк инде. Һәм сайлый башлаганда кемдер каядыр барырга җыена икән инде. Менә бар бит ял итү йортлары аерым йортлардан торган. Бунгалолар, избушкалар дип, менә шундый бер-берсеннән читтәрәк торган йортлар булган санаторийлар, курортлар, менә шуларны бүгеннән үк ачып була. Чөнки аларда менә шул санэпидемиологик таләпләре үтәргә иң җиңеле дип уйлыйм инде. Инде әйтәсем килә, менә чит илгә кыш көне яңа елга хәлләр алган турларны бүген күп кешеләр акчаларын кире кайтарырга дип йөриләр. Аларга нәрсә әйтергә теләр идем мин? Аның белән шөгыльләнергә кирәк түгел. Чөнки алар бүген сатып ала торган турларга караганда да отышлырак урында торалар. Чөнки аларның акчалары югалмаячак. Бөтен тур фирмалар аларны конвертировать итеп инде еврога, долларга киләсе елга калдыралар. Һәм алар бүген көндә отышлырак булыр дип уйлыйм. Һәм башка илләрдә хәлләр ничегрәк икән? Безнең мәгълүмат бар. Әйдәгез, шундый үзенчәлекле онлайн сәяхәттә ясап алыйк. Хорватиядә мәсәлән чикләр 15 июнь ачылачак диләр, ресторан, отельләр, пляжлар 11 майдан ачык. Мәҗбүри карантин юк. Бали утравында чит ил туристлары өчен әле юллар көздән генә ачылачак. Португалиядә ил ачык, 6 июньнән инде отельләр, пляжлар ачылачак, битлек һәм кию, социаль дистанция тоту бу очракта мәҗбүри, безнең илдә кебек инде әлегә. Грециядә шулай чикләр июнь уртасыннан ачылыр дип көтелә. 1 июньнән отельләр инде эшли башлаячак. Испаниядә исә июнь ахырына кадәр әлегә ачылмый, ләкин июньнән инде июльдән дип дөресрәге ачылырга өметләнәләр. Рестораннар эшли, туристлар өчен әлегә кадәр карантин мәҗбүри. Һәм шулай ук безнең инде бигрәк тә Татарстан туристлары ярата торган Дубай ни хәлләрдә икән? Аның турында видеоязма бар. Дөнья буенча барган әлеге коронавирус ситуациясе безгә дә үз йогынтысын ясады. Бу инде беренче чиратта самолетлар очуы туктатылуы белән бәйле. Ниндидер айрым дипломатик очышлардан тыш, гади туристлар өчен, гади кешеләр өчен Дубайга һәм Дубайдан самолетлар хәзерге вакытта очмый. Һәм без инде өйрәнгәнбез, Дубайга күпчелек туристлар диңгез өчен, диңгездә коеныр өчен киләләр. Шуны әйтәсем килә, туристлар өчен түгел, монда безгә яшәүчеләр өчен дә диңгездә су коены әлеге вакытта тыелган. Ниндидер экскурсион парклар, булар барысы да хәзерге вакытта ябык. Ниндидер җәмгыяти пляжлар, булар барысы да хәзерге вакытта ябык. Дубай шәһәре бу елны 2020 елның октябрында Экспо күргәзмәсенә әзерләнәдер. Инде без Экспога бөтен шәһәрләрдән, дөньяның һәр йөзеннән меңләгән туристлар килер дип көтәдер. Ләкин Экспо чарасы киләсе елга күчерелде. Димәк, Экспо күргәзмәсе 2021 елның октябрыннан 2022 елның апреленә кадәр булачак. Миңа калса, туристлар
Дубайга яңадан кайта башлауы шул вакыт тирәсендә генә булыр. Әле якын арада Дубайга барылармы, милләттәшләр юкмы, анысы билгесез. Менә монда инде бәяләр дә сакланып кала дип әйтте Шамил әфәнде. Киләчәктә менә ничегрәк күз аллыйсыз? Алга таба ниндидер яңа мөмкинлекләр ачылырмы? Әллә инде көчле турбизнес вәкилләре җиңеп, инде көчсезлекләре юкка чыга бармас микән? Нәрсә дип әйтәм? Менә бик күп монда зависит прививканы бөтен халыкка ясасалар, туризм менә ничек булган иде, шулай ук тормыш тагын китәчәк. Дистанцияда булмаячак, 2 метр кеше арасында самолетлар да шулай очачак, бөтенесе вернется в свои круги. Ләкин менә прививкаларның испытаниясе бик удачный булмаса, инде, конечно, туризмга шитен булачак, авыр булачак. Бу безнең бик пострадавший өлкә. Бөтен халыкка алайса инде шитен булачак. Алайса инде күп кешегә рекомендация булачак. Авылларга барыгыз, бакчагызга барыгыз, шул алма агачларын карап, безнең милләт бик матур. Туган якларыбыз бик матур. Бакчада тоже бер ел утырып, үткәреп тоже ярый. Сез бу очракта күбрәк үзегезнең бизнес турында түгел, сәламәтлек ягыннан кайгыртучы буларак сөйләгәнсездер. Гүзәл ханым, әгәр дә инде менә бу безнең менталитетны алсак, безнең ил халкы дип әйтик, алар куркырлар микән чыгарга? Әллә киресенчә безнең кайбер очракта әле кызык эзләп, ниндидер яңа ачышлар эзләп, кеше хәзер ачканнан соң агылырмы? Менә сез ничек фаразлыйсыз? Беләсезме, кешеләр 2 категориягә бүленәләр. Кайберләре бик нык курка, кайберләре бөтенләй курыкмый. Әлбәттә, шундый ситуация булганда кайберләре безгә шалтыраталар. Бәлки бу ситуациягә карап кеше бармагач, бәяләр төшсә, без барыр идек дип әйткәнчеләр дә бар бит. Чөнки шулай ук шуңа күрә төгәл генә әйтеп булмый. Бундыйлар да бар, тигендиләр дә бар дип әйтим инде. Менә ниндирәк төр менә хәзерге вакытта, чөнки әле ел ахырына кадәр безнең шактый күп вакыт бар. Сез үзегез менә Айдар әфәнде киңәш итте, өйдә утырырга, бакчаларда шул ук ял итәргә. Сез нәрсәләр киңәш итәр идегез кешеләргә? Шикләр ачылса, үзебезнең курортлар, безнең Сочи, Крым, безнең бит инде үзебезнең курортларда бар, ачылсалар. Әлбәттә, ситуация нормальләшсә, авыручылар күп булмаса, мен ял итәргә ихтимал дип уйлыйм. Ярый дип уйлыйм, нишләп ярамас инде. Шамил әфәнде, туризм өлкәсе тулы куәткә эшләп китүдә сезнеңчә нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Беренчедән, туризм өлкәсенә ниндидер бар хөкүмәт ягыннан ярдәм кирәк. Чөнки башка тармакларга ярдәм итәбез, туризмны гел ташлап бетергә кирәк түгелдер дип уйлыйм. Хөкүмәт ягыннан ярдәм булса, аннан соң пандемияны җиңеп барабыз икән, туризм үзенең яулаган юрләренә кире кайтачак һәм барысы да әйбәт булачак. Шундадыр дип уйлыйм мин таян ноктасы. Айдар әфәнде, сезнеңчә менә туризм өлкәсе яңадан элеккеге режимга әйләнеп кайтсын өчен һәм тулы куәткә эшләсен өчен нәрсә таян ноктасы булырга тиеш? Мин уйлыйм, менә туризм әйләнеп кайтыр өчен иң беренче бу чирне җиңәргә тиешбез без. Монда 2 сәбәп бар. Беренчесе удачный, безопасный, эффективный прививка булырга тиеш. Или же икенче мәсьәлә, ниндидер менә лабораториялар бөтен дөньяда, Америкада да, Германиядә да, Япониядә да, Россиядә да эзлиләр көндә яңа дарулар. Ниндидер эффективный дару тапсалар, менә дару ичәсең, все, бер кеше үлми, бер кеше последствиясы булмый. Андый дару тапсалар, тоже туризм бик тиз әйләнеп кайтачак. И кешеләр действительно өйдә утырып бик сагынды ялдан, күп кеше ялга китәчәк дип ышанам. Барыгызга да безнең белән элемтәдә булганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Дөрестән дә ышанып калабыз. Әлеге чикләр тизрәк ачылыр һәм иң мөһиме бу очракта безнең халыкның сәламәтлеге зыян күрмәс дип. Туристларга кайчан яшел ут күрсәтелер, әлегә билгесез. Чит илләрдә йөрергә яратучыларга быел бераз түзеп торырга туры киләчәк. Исәнлектә күрешергә язсын.